Хәйерле киш, авыл хуҗалыгына кагылышлы зур темалар узды, урып җыю эшләре тәмамланып килә. Илдә үзебезнең туйдырылып уңы җыеп алынды дип җиңел сулап куйдык. Инде иш янына куш дигән күпләр күңел өчен тоткан бакчаларыбызга да күз салыйк. Анда уңыш нишегрәк икән? İş yanına kuş degende de Tataristan'da 1 milyondan artık kişi gümümü meydanı 20 min hektar bulan 386 min bakşa kişerliğinden faydalanan. Cumhuriyetimiz bakşalarında neler üse, bakşaçılarga üsüş mümkünlikleri hem gümümün ihtibar jiteme. Bugün şul haqta fikir alışırız. Хәйерле кеш, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Менә бакчалар турында сөйләшергә булдык. Быел уңыш күп булдымы, Рифат абый? Быел уңыш өчен идеаль ел дип әйтергә була, чөнки ел җәйнең беренче яртысында яңгыр явып торды, икенче яртысында кояш булды. Инде бакчачылар Әле аның күндіз қияш, түнлі яңғыр явайды. Мұндан да енді тағын не болырға мүмкін. А қойсы культуралар оңды, қойсылары юк? Менің бақшада, мәселен, бұлтыр сия көп болды, бұл юк болды дегендей. Шоның күрі, ол түрлі бақшада түрліше, мені шулық бақшаларда көзетіп барам. Бір бақшада алма көп, екіншісінде юк. Бірік, табиғат. Бүрек табиғат шоңа күрә. Менә калса бу хуҗалардан да тора торгандыр. Харис әфәнде, уңыш стабил булсын өчен бакчачылыкка нәрсә җитеп итми? Бакчачылар нинди принципларны онытып бара икән бүгенге көндә? Бисмиллаһир рахманир рахим. Уңыш мул булу өчен иң беренче менә йорт салганда без фундамент салабыз. Нык булсын йорт. Менә бакчаның сүзе бар, заклатка сады. Бакчага элеккеге бакча мул, яңа бакчама иң беренче шуны карарга кирәк. Бакчаның уртасына басабыз, кыйблага карап. Ягъни кыяшка басабыз. Біздің артта жұрт болырға тиеш. Біздің артта. Күлеге түшмесін үшін. Күлеге алдыбызда бақша болырға тиеш. Оң яғыбызда қарлығаннар, жилеклер, бәлекей сул яғыбызда шулай оқ. Артқы яқта енді басқыш болып, басқыш болып башта бара енді біздің артта. Бәлекей болмаған культуралар, һәм иң соңынан алмағашлар, грушылары. Һәм шуның бір қырында жұрт болырға тиеш. Шушы вакытта гына яшелчәге һәм бакчадагы участокларга кояш нуры эләге. Менәм күп кенә бакчаларны, бакчачыларны беләм мин, минем күршемдә шулай ук. Йортны төзеп куйды, каршысына кыйблага утыртып кутты нарат, һәм нарат астында ул үстерәгә тырыша помидорын, кыярын. Бу белмәгәнлек. Менә шуның өчен иң беренче шушыны карарга кирәк. Ә инде быел уңыш бирәме, бу уңыш бирәме, әйе, дөрес сөйлиләр, чөнки һәр бер җирдә бит культура әйләнеп йөрергә тиеш, севабрат була тиеш. Менә бакчада да сортларның төрләрен яшелчә, я булмаса агачларның да булырга кирәк. Чөнки булганда аларның менә сиркәләре бар. Сиркәләнү өчен барыбер икенче агач кирәк, өченче агач кирәк. Менә шуңа күрә аннары кайбер җирдә кырау бар, кайбер җирдә кырау юк. Менә шушы әйберләргә карап, иң мөһиме бакчаны сайлаган вакытта булырга тиеш көнчагыш, көнчыгыш Я булмаса күн як склон. Шул якка карап тора. Кояш кара катаба участок карап торса, бу отышлы була. Менә Идел буенда, Идел буеннан услоннан башлана Верхний Услон, югарыстаннан Тинкига кадәр безнең җирдә Татарстанда Саратов җире. Анда кояш нуры да күп. Аннары табигатьтә анда бер вакытта да яз көне кырау булмый. Анда әлбәттә муш ул була. Уңыш булбыла. Шуның өчен менә яхшы кешеләргә, диләргә карарга кирәк участокны шулай иттереп. Тирәзә кайда инде тирәдән дип бакча эшләп булмый. Сүз уңаеннан. Инде бакчачылыкка киләбез икән, ничектер менә күренеш буларак дип әйтик инде, бакчачылык теге канонлар белән билгеләнгән бакчачылыкка килсәк, 17-18 елларда Татарстан бюджетыннан гына да бу өлкәгә ярдәм йөзеннән 1 миллиардтан артык акча бүлеп бирелгән. 1 миллиард сумнан артык акча. Нинди өлкәләр, кайсы өлешләр алга китте, нәрсәләргә тотылды икән бу акчалар, файдасы булдымы аларның? Бакчачылар өчен. Булды, файдасы булды. Без шул елда электек дәүләт программасына ул безгә
Su başlıklarını alıştırdılar, onlara plaşatka TBO yasadılar, o devlet programısı. Eli barı programısı finansirovanya. O bizge devlet bire, i biz bir ilişim bire. Biz şunu bilen su trubalarını alıştırdılar, onlara elektrolinyalarını alıştırdılar. Kimnindi programıga eləge, min devlet programısına da elektim, bizim bakşı elektim, programısı finansirovanya da elektim. Bizge şul mine bizden bar yeşma ol yeşmada Daynekin Vladimir Fedorovich Союз садоводов Республики Татарстан оларнын мине олар бизге оңай кол сузып биз шул программаларга лягып мен сельхоз болуша район болуша шул айтып биз программаларга лягтек биз бул ширакта Татарша әйткәндә садоводческое общество турында сүз алып барабыз. Ие. Бу бакчачылык оешмалары дигән. Ие, бакчачылык оешмалары. Гомумән бакчачылык дигән вакытта Камил абый Татарстан бакчачыларының нинди проблемалары бар икән бүгенге көндә? Бу ярдәм итү. Проблемалар күп инде. Соңгы елларда әйтеп үттелде менә дәүләт тарафыннан ярдәм дә ителә, ярдәм дә күрсәтелә. Кызганычка каршы бакчачы үз проблемалары белән еш кына ялгызы калып килә бүген дә шундый ниләр бар. Оңыш мул була, әйтик алма оңышы. Менә мин үзем теге Улы Кабан авылы янында яшәгәч, кай вакыт теге чүп ыргытканда күрәм, капчык-капчык алманы чыгарып ыргыталар. Чөнки ул тиз бузыла, аны кабул итәр, аны тапшырыр урын юк. Ә бит менә шушы капчыгы белән чыгарып ыргыткан кеше икенче көнне диярлек барып кибеттән мәҗбүр була зур бәя белән алманы алырга кыш дәвамында. Бездә менә аннан соң Улы Кабан авылы янында анда 6 гектар шундый тегени бар яңа сортлар. Бакчачы өчен сорт дигән әйбер бик мөһим, чөнки белмичәрәк утыртып, әйме аның уңышы әллә ни зур булмый, һәм дә аның теге тәме дә башкасы да. Менә ул икенче бер проблема. Беренчесе аның ни булса, эшкәртү булса, әнә хәтерлисездер менә мин шулай ук хәтерлим 16 зур хуҗалык бар иде элек эшкәртү. Анда Зария фабрикасы Казанда рәхәтләндереп, анда алма тапшыралар иде. Шул ук теге Кабан Улы Кабан бакчачылары анда барып алманы тапшыралар иде һәм күпмедер дәрәҗәдә матди ни ярдәм буладыр иде бу аларга. Бүгенге көндә эшкәртү кызганычка каршы барын бар. Фермерлар хәзер кирен генә шул нидә юнәлештә эшлиләр. Бар хуҗалык, бер ничә хуҗалык бар, әмма ләкин хәзер менә шушы әйберләргә теге бакчачыларга ярдәм итеп, әкрен генә анда күтәрелеш бар, әмма ләкин җитештергәнне, үстергәнне, күз итеп тикәп үстергән уңышны каяда булса тапшырганда, ул беренчедән халыкка да файдалы булыр иде. Чит илдән килгән химикатлар белән үстерелгән яшелчә, алма, башка продуктлар ниткәнче кулланганчы, үзебездә үстерелгән шундый тәмле сортлар бар. Менә мин профессор Осипов белән йөрдем. Ул 51-50 елга якын бакчачы булып эшли. Тинки дауларның бакчалары бар. Татарстан авыл хуҗалык фәнни тикшерү институтының. Һәм дә менә бу нидә бар, Улы Кабан авылы янында 6 гектар әйтеп үттем. Һәр сорт үзенә аерым әйме. Әмма проблемалар күп. Әйе, ә менә гомумән бакчага миңа калса караш үзгәрде. Пандемия вакытында без барыбызда саф һаваны һәм инде бакчаларның кадерен белә башладык. Бакча алырга теләүчеләр дилбәр хәзер күп маңалар яшьләр арасында. Дөресен генә әйткәндә, чынлап та менә бакча алырга теләүчеләр артты дип уйлыйм. Теге безнең бит инде үткән елны үзегез беләсез, авыру килеп чыкты. Эх, бакчам булса иде, бакчамда эшләр идем, бакчамда нишләп минем бакча алмадым икән, андый мөмкинлегем дә бар иде дип әйтүчеләр дә бар. Аңа чит илләргә йөрү хәзер бик. Әйе, әйе, чит илгә чыгып булмый, бер кояда барып булмый. Шуңа күрә инде нәрсә эшлисең, бакчада ятасың иде. Миңа калса бик әйбәт тә, отышлы да, файдалы да нәрсә дип уйлыйм. Ә менә хәзер якынча саннарга килгәндә менә ие булган, мөнчасы булган, 500 җире булган бакча менә күпме тора? Күпмегә алып була? Берәрегез белә микән? Бу елны бәяләр бик артты. Бакчаларга менә бездә инде 3.5 4 сотый бакчаның размеры. Хәзер йорты булган, мунчасы ул бара 500 меңнән башлана.
И орта бара. О, 700, 800, 900, миллион. Мене ошылайды. Быйыл на бей орты бақшалар. Хорис абай, ауыл 4 соты жер деп айтабыз. Мене бір ғойланы тулысы білен тәтмен итіп шығар үшін, яшыл сәсін жилек жем үшін башқасын дегендей. Жетерлік мол 4 соты жер? Әлбетте, мене бет, енді біз барымызда мында отырабыз бақша, біздің әрбір өзің бақшабыз бар. Бақша 4 соты Eğer de anda elek bitinde tüzülgen yurtlarının razmeri belekeydi, muçada belekeydi, dürüst ittirip kullansan ul jite. Uzinin aile gengine tüyül, dostlarga da jiteli, unuklarga da jite. Onlar takım bir ey beretere gerek, elbette mine işkertu, mine bitinde ul yaşışanı jite de bite de ul. Ul anı kışka hazırlıysan, emine almalar küp bula. Elbette onlar korluğandır, şiyedir, onlarını jilek işkertip bula. Mine alma problemisi var. Şundan da şulay yok. Eyni min takım bir ey bir getiriydim, mine bakşa bitinde hazır anladılı halık. Kıtay'da Kıtaylar üstürgen yaşışanı, ağu bilen üstürgen yaşışanı aşağınçı, uzunluğun hizmetini aşağı elbette selametliğine de onlar kadirli de. Hem bunsa bir, ikincisi, mine biz bitindik hazır, bugünkü situasyonu her biriz anlayabiliriz. Politika, kırmışa gına şunu aytırga kerek, hizmet bilen, hizmetini yaratıp, hizmette üstgen bala, bilimli bala. Elbette ol mine mindi situasyonda tup turu yolunu alıp bara. Ol etisinde saklay, ilini de saklay. Yuvalıp kalmıyor. Yuvalıp kalmıyor. Hizmetsiz, jingil hizmet, jingil akşada üsken bala mindi vakıta şiklene başlay. Enişlet minanda barıga tiyiş. Mine şunun için bu bakşanın mühimi, in kıymeti şuşunda umuşkına üstürü tügül balanı terbiyelev. Çünkü hizmette biz varımız terbiyelendik. Biz mine nindigine uğrağı bulması biz tup turu haribiz. Bizde yoklamağız, kim yoklarga deyir? Mine şunun için mine biz kurmagan, biz mine faktör var. Hizmetini mektepte de işletirge kerek. Bakşağa da ballarını alıp, sular köp et. Şunun için dört sotu elbette hazırki zamana bilen yurt salsan peleke gerek. Lekin onun razmerini zor aytıp bulmay. Bakşada bitini biz barız yolda ite, biz yerşişte ite. Şunun için dürüst ittirip minnetkenşe faydalansan, bu uşastık yeterlik. Dilber sizin bile kilişmedi. Onun fikrin biz reklamdan sonra sorarmız. Тыр нуктасы студиясында бокшашылык турында әңгәмә безне дәвам итәбез. Хәтта шундый матур гына темада да бәхәс урын табылды. Дилбәр, сез килешмәгән идегез 4 сотый бакша дигән сүзләр белән. Әйе, 4 сотый бакша кирәк-кирәк дип әйттегез бит инде. Әмма мәсәлән, минем үземнең 3 сотый бакша, менә әйтеп үтәм, анда бүтән нәрсә үсә, бүтән нәрсәгә дә урын җитә. 3 сотый да бик җиткән. Хәтта мин күрше күләнгә дә, дусларга да эләшеп чыгам, алай да калай. Шуңа күрә менә мин ул фикер белән килеш Кешенең теге күңеле киң булса, 3 сотый да җитә, 2 сотый да җитә, һәм инде дөрес итеп утыртырга өйрәнергә кирәк. Менә мин бит инде элек Фарсилявы Зиятдинов белән эшли идем. Аның урыны җәннәт төрләрендә булсын. Бүген әйткән сүзләр аңа дуга булып барып ирешсен. Ул әйтә дире миңа һәр вакытта да, әгәр дә бакча аласың икән, һәрбер җирен сантиметрлап үлчәп утырт дип. Һәм шул вакытта син инде ондан мул уңыш та аласың, һәм туганыңа да җитә, үзеңә дә җитә дип әйтә иде. Менә шуңа күрә килешмәдем. 3 сотый гына түгел, кайбер вакытта тәрәзе төбе дә җитә. Видео язма карый гына дәвам итәрбез. Әй, шуннан да быел минем шундый хобби барлыкка килдем. Мин өйдә, башта өйдә, нары балконда кыяр, помидор, баклажан һәм әсе борыш утырттым. Устырдым. Бу идея үземә дә көтелмәгән булды. Һәм беләсезме, шундый мавыктыргыч Мен күн сайын іштен қайтып, ең бірінші ішетіп шу үсінділерімді қарап, үйде өстіргенде башта фит ламбыларға мақсус құрылмалар ясап өзім мәшкілдім енді. Анар енді жылытқаш күнлер балконға шығарып отырттым. Білесімі, көңілге рәхет нешіктір міне, оларының әр процесі, яфрақларын шығара баштаудан оқ, бүрләніп, шешек атулары, нары жемішлері барлыққа келіп, бітінде яшілшелері помидорларының үсіп, қызарып, қиярларының мұндай кішкене ғана 1 сантиметрлықта алып өсе-өсе тұрғаш, индандары ауыз іліп қарағаш. Еңілік башта балаларға ауыз іліптірдім, анларығына өзім ашап қарадым. Аның тігі зор ұңыш ала тұрған әбір түгіл бет енді. Тұқлану үшін түгіл, әзәге түгіл мәзәге. Ну, мен бік ұшады, келесі елға тоғын işlerimin bu ayı bir ne diyebilirim? Mintte de uzun şekilde
bir nendi kaidelerin öğrenmişe, ne kumulmuşa kuşa, şu aydır bu istirdim, ben tıkı, mağarışan devirge tutunup parana yürütüyor, kişi tıkır. Hem buna bunun kında da öyle pomidorlar kişkine kadar şundayı kızaratır, kızarıp da oturalar. Bana şundayı kumulde rahat proses, kinyaş item, nindir kumultuna şıkıda bir rahatta. Rüstem Kengeş'te siz tecrübeli bakışı olarak yıl devamında kıyar, pomidor, soğanın oturtu bulamı terezi tübünde? Ben onu ne gösterken kişi, şimdi ınıklar biraz zoraydı. Ynıklar kişkine vakitte ben ucuma buruş koyaydım. Terezi tübünde birinci mayga kıyarlar lürüre deyişti. Onlar ülgüreydi. Hem bağlar şu kadar yaratıp, siz bütün yüzü bilirsinizdir, şimdi kibit kıyarı bilen üzerinden kıyarını ayırmasın. Şunlar yaratı başlılar ya. Bu birinciden. İkinciden benim üzüm için bakça ol can için gerek deyip sanırım ben. İlk birinci çiratta. Buna benim dört yıllığım da var. Benim bakçam, benim zirim, benim ilim bu bakçada hatta zil de benim zilim deyip. Benim uç ömrümde bir kayada yol etkenim yok. Yol yurtunda da, sanatörde de, putyovka bile de bir hayır, ben yazıcılar sayısında hatta putyovkalarını ben ulaşıyorum. Ben aydılar, ne kimseyim var mısın? Ben dedim, son benim bakşam var. Ben neresine yol yurttu. Benim ucumun bakşamda koyşan tilim, şu vakitte duram. Koyşan tilim, şu vakitte yatam. Tilesem işliyim, tilemesem yok. Şuna göre o can için gerek. İkinciden anda indi, şınlap da benim 250'lep türlü çiçek var bakşada. Siz ne kadar üstünde can olsun diye bitirge bular? Yok, ben bütün evrede de üstürem çünkü benim ınıklar da var. Mina Haris Efendi etkençe benim iş bulan var, iş ınığım var. Alarga biz iş gayelege ol jite. Yaşlar bit hazır koyar pomidor üstürmeler. Alar hazır eytem yaşlarge de. Niçin can diye biçin? Min gada 40'a kadar bakşa kirek bulmadı. Onda başka evreler kirek idi. Şundan son kişini her bir kişinin olay kaçırak zir torta başlayı bilgili yeşler el alar, gazon çeşmek için bulalar, anda gazon tozu onuklarla min çeştim. Onlar lakin bir bir tomak özüne kanıta ol. Yok. Kulemde söz çıkı, şunu tege iske düştüyle. Mine bir zavutta vik zor gınakşılagen bir evini şulay ipteşler sudunda koruyorlar iken, şundan netice yasap tege nerge ceza bireler. Eyde birik bunlarga altı sutu, şilensin eyde deyip, şuna kure bakşa tutuğu ol hizmet. Ol irteden kişke kadar küzün, yazın, kışın, jeyin, ol zor hizmet. Bu zor hizmetke yer bala şağından içse. Şuna göre, mena kalsa, eğer gayle en işli bulsa, işler kişin bulsa, anda işkine sütü yazarak bula. Ne için diyende, özünüz bilesiz, ol bitinde ol tege oğuşlu yıl bula, oğuşsuz yıl bula. Şuna göre, bunda mümkünlükten çıkıp, bizde zir kub, bizde kızganışka karşı anı mine alıp kına bulmay. Satuşlar anı nindidir yollar bilen, bugünkü künde, mesela Kozan şitindeki bir sütü zir, bilesiz mi kub mege satalar hazır. Ol indi gazap, onda tege kim etken de ömür boyu işlesen de bizden gadi kişinin anın hizmet hakkı jitmeyecek. Şuna göre minler seytmekçi bulam, mümkünlükten çıkıp, kişilerge tileginden, gayle sastafından çıkıp, biresiydi ol jirine, var bit ol jir. Bizde taşlandık, Kozan çitindegine de 4000'den artık gektar taşlandık jirler var, onların hujası yok bugün gününde. Ola atırgan, işli tırgan kişige ol jir birilmi, kızganışka karşı onun balası da, ailesi de iş bilen meşgul bulur idi. Mine andi neler, problemler var. Kazan şitindeki yerlerde ayrışa, tiz arada hoca tabalar deyip öyleyim mi? Anseyinde gün köpük aşık. Alayda bir gün sekund, mine 49'dan son jirge torta başlayı deyip aytti. Bakşaşılarının yaşı şu kadar olu degen fikri bilen kilişirge mümkün mü bugün künde? Olu kişiler gine deyip. Olu kişiler gine deyip etmesiydim. Ben hazır yaşlarda tartılalar bakşa, onlar gazon gana üstürüp yatmay. Bütün ise mine benim üzümünün de anıklarım eli birisine bir, birisine iş, eli kişkinesi bir geçtegisine hadile. Üzünün likisini alıp, şabağıl, sus yibirge bizde, iskitkiş yüzü bizde. Mine 35 gün etip pomidor oturtsam da benim bugün de eli 3 çilek pomidoru maşalmalandıra şul kiler. Bütün derse var, eybet itip, onun şuna şulay tırp korasan, benim rozalley, şul halde matur şeşekler arasında, kızlar rahatlenip,
Тартылалар. Оныклар булышадыр, аларга кызык инде әлбәттә. Ә менә балалар. Балам тор килә, алар үзләре дә, үзләре белән торалар, алар яраталар бакчада, үзләре. Монда барысы да инде нишә китеп уйыштырудан тора. Харис абый, менә яшелчә үстерү үзеңнеке ашау инде кибет кыяры ашау түгел дип тә әйттләр. Ләкин бүгенге көндә мөмкинлекләр күп. Ашламаның нинди кирәк барысы да бар. Һәм кайсы бер вакытта минем фикеремчә, үзеңнең түтәлендә үстергән яшелчә дә кибетнекеннән теге нитритлары ягыннан бик аерылмаска мөмкин. Моның бер төрле балансын табып буламы? Менә иң беренче бит инде хәзер агрохимия службасы бар безнең. Әгәр дә кеше чыннан да бик түбенә кадәр төшәсе килә икән, туфракка анализларга була. Аның яшелеген, азот, фосфор, калийны, микроэлементларын тикшерергә була. Әлбәттә бу акчалы, ләкин әгәр дә инде кешенең акчасы юк икән, ел саен буш урынга сидират культура чәчсә, сидират культура менә горчица, карабодай, башка төрле зерновой культуралар, монсы бер. Икенчедән, ашлама керткән кеше азот, фосфор, калийны сатташынсын белергә тиеш. Артык азот керсә дә уңыш зур була, ләкин ул сакланмый һәм сыйфаты начар була. Шуның өчен бер и тагын бу үсемлеккә җиргә ашламаның файдасы минус, чөнки яшелек арта, андагы микрофлора үлә. Шуның өчен баланс булырга тиеш. Әгәр дә инде мөмкинчелек булган кеше бер квадрат метрга ярты килограмм, 600 грамм изис кертсә, 5 елга бер тапкыр һәм аны җир белән катнаштырса, бу нитрирләштерә. Безнең зонада үсә торган яшелчәләр күбесегә үсәләр нейтрал җирдә. Ә безнең Татарстанда 40% әрче туфрак. Менә шунда белергә кирәк. Монсы бер, икенчедән, менә һәрбер шундый заманага җиттек, бөтен шүпле үсәрнәк мул, шүбеләнме, башкамы, яфракмы, хопчыкка тутыралар да имештер алып китәләр. Әйе, бакчада калдырмыйлар инде. Бакчада калдырмыйлар. Бит инде бу органик матдә, аны бер ел ишертсәң, менә дигән ашлама ишермә була. Бер тонна тирестен 250 килограмм ишермә була. Анда бөтен әйбер бар да бар. Аннар күл. Күлне бит мин ясадым бакча, да, тимер бушканы иттем дә, тиштем мондан люк, шунда яндырам яфракларны, күл була. Агач күленнән дә яхшырак машлама юк. Ул әшелекне дә бетерә, кимете, һәм анда бөтен төрле ашлама да бар. Әлбәттә азот кына юк. Анда бер микрофлора да. Шуның өчен иммунсы бер, икенчедән бакчасы әз булган кешегә, олы кешеләр хәр күп бит инде, Аллаһа шөкер, ул кешеләр анда яз көтә тидер, көзгә кадәр яшиләр, типпит сыкырып куйдың, менә мин үзем үзептеп бар, кыяр, помидор, интенсивный технология белән бер үсемлектән 4, 5, 6 килограмм алсаң да, 10 килограмм булса ул же, 10 үсемлек булса, менә хәйран. Ул бит күп уңыш бит ул. Менә шуның өчен ул да ни, алай да эшләп була. Хариса абый, сез инде тәҗрибәле бакчачы булганга күрә, сезнең киңәшләрегез бик күп. Ә менә әйттек, имә тирисендә кертергә кирәк, орлыгында алырга кирәк, фәләнендә эшләргә кирәк. Аның бәясе шул ук бакчага барыр өчен бензин дә кирәк бит әлеме? Аның бәясе кибетнеке белән чагыштырсак шул ук булып чыкмыймы? Раушан Яхана. Шул ук чыкса да, инде син, чөнки беләсең, үзеңнеке натуральный бер нәрсә, химия сипмичә, уже шундый ризык ашаганыңны шуңа күрә. Монда гел акча санап кына булмый. Акча санап кына булмый. Гомуми сорау бирәсе килә, менә кем җавап бирә алар? Барыбер дә бакчадагы яшелчә белән генә кышны чыгып бетереп булмый күп очракта. Кибеттән алырга кирәк булачак. Ул вакытта кибет киштәсендәге кыяр, помидорның сыйфатын курыкмыйча алырлык итеп, нишә итеп билгеләргә була? Нитрат бармы, анда юкмы дигән беренче билгеләр буламы, юкмы бүгенге көндә? Менә мин ошлама мәсьәләсендә Харис әфәндегә өстәп әйтәсем килә. Мин теге бик тәҗрибәле бакчачы дип әйтә алмыйм үземне. Шулай да 2 ел рәттән беренче елна тиресләр керттем, ошламалар сиптем, уңыш булды. Менә бу ел мин бер нәрсә дә тиресдә кертмәдем, ошлама да сипмәдем. Үсәм икән, юкмы икән дип тикшереп карадым. Нәкъ былтыргы кебек үк булды яшелчәләр дип әйтер идем. Шуңа күрә теге ошлама кертеп, теге нәрсә кертеп, ләкин менә теге горчицалар нәрсәләр сибәргә дип әйттегез бит әле. Менә ансы белән килешәм, чынлап та ансы файдалыдыр дип уйлыйм. Әле беренче тапкыр гына сибеп карадым. Булырмы, юкмы, ансының файдасы тиерме, юкмы? Камил абый, сезгә кабаттан биреп карыйм сорауны, билгеләп булам бер әнишә. Кибеттә, кем әйткәндәй, без инде сатып алучы буларак беребез дә махсус приборлар белән йөрмибез, әмма ләкин бар бит инде помидорның, әйтик, кыярның үзебездә үстерелгәне һәм шуның белән янәшә Израильдән, Израильнең туфрагы да юк, алар 3 тапкыр уңыш алалар, аларда бит инде ничек үстерелгәнен без белеп тә бетермибез. Шул ук Кытайда үстерелгән үзебезнең продукциягә игътибарны күбрәк юнәлтәсе иде дип әйтмәкче булам мин. Чөнки үзебездә барыбер үзебезнеке үз ул.
Jamaat, indi özibizniki, ko'ngil uchun, jon tinchligi uchun o'stirabiz, bog'chani shunga tutabiz deb aytsak-da, baribir ertami so'ngmi tomoq durustdan da o'zinikin itashak ol. Dunyo halini bilib bo'lmay, indi oziq-tilik qo'rqinchsizligi degan vaqtda eng birinchi shartda o'zibizning tirada bo'lgan 5 sotli yerdan boshlasak-da, bek tomonga to'g'ri keladi. Bog'chalarimizda bu yil shashak otdi, 2-chi yilga da isanimin bo'lib, baranglarin, kishirlarin, suganlarin o'tirtirga nasib bo'lsin edi degan tilakda savbulashamiz. Toyanur nuqta har vaqt bor, shuni unutmangiz.